авылыннан безнең почтага бүген 2 котлау хаты килде. Үзенең кабатланмас туган көне яшь, гүзәл хатын-кыз, якташыбыз Сулейманова Алися Хамзеевна каршылый. Аны матур туган көне белән тормыш иптәше Лөкман, кызлары Мәдинә һәм Мәрьям, кайнанасы Рәйсә, кайнатасы Рәшид ихластан котлыйлар. Мине бәхетле итүче, кызларыбызны назлы әниле итүче, туганнарыбызны сабыр кардәшле итүче, дусларыбызны якын туган итүче, илаһи затым минем. Кабатланмас гүзәл бәйрәмең котлы булсын. Тормыш юлларында сине очратуыма мин язмышыма бик рәхмәтле. Инде безнең кавышу көнебез гомеремнең иң бәхетле көне булгандыр. Шушы көннән алып минем сиңа булган хисләрем канатлар шикелле һәр чак мине югарыга, кеше буе җитмәслек биеклекләргә күтәрә. Мин сине бик яратам. Шул яратуым белән яшим. Дөньяның тәмен, тормышның тәмен, ямен табып яшним. Мин сине сөям. Меңнәр арасында бердән-берем. Синдә җаным минем киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы. Меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизем булып калучы. Бүген синең матур бәйрәмең, кадерле киленебез, Алисәбез. Яшьлек, акылың камил, йөзең кояш, йөрәгең мәңге яшьлек бишегендә тирбәсен. Яшь каеннар зифалыгы телибез сиңа. Тәннәрең сау булсын, ягымлы көлүең, гашык иттереп, күңелеңдә яңгырап торсын. Һәр чак шулай тырыш, эш сөючән, төгәллек һәм матурлыкның нәфис өлгесе булып калуыңны дәвам ит. Без кайнана-кайнатаң өчен, үзебезнең кызыбыздай йомшак күңелле булуын, хөрмәт иткәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Бүген синең гүзәл туган көнең, киләчәгең булсын гел бәхетле. Тормыш бүләк итсен бар ямен, зәңгәр күктә яз кояшы кебек, тырышы кадерлебез гел елмаеп, көлеп. Яшьлек бит ул гомерләрнең язы, яшә әле шуның кадерен белеп. Бакчаларда кошлар сайрап туймый, сине котлап туган көнеңдә. Җир йөзендә булган изгелекләр сыйган синең күңел түреңә. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр сиңа туасы һәр кемгә. Кадерле Алися Хамзеевна, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм кайнана-кайнатыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз һәм алар сайлаган матур җырны туган көн бүләге итеп сезгә юллыйбыз. Сиңа. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнегә. Сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга төргәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнегә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә.
Can suyganim yazmışımı gölge kömgenigen. Görüp gözüm toymaz, söyüp köngül tanımaz, mehabbetim bulup kilgen gel. Benim için tuğan maturum sin, yazmışımda benim bexitimde. Ömrüm boyu seni yaşatasaydı, sevip güne köngül taxitinde. Benim için tuğan maturum sin, yazmışımda benim bexitimde. Ömrüm boyu seni yaşatasaydı, sevip güne köngül taxitinde. Ömrüm boyu seni yaşatasaydı, sevip güne köngül taxitinde. Алисия Хамзеевна Сулейманованы матур туган көне белән ихластан кайынапалары Мөнирә һәм Мөнзилә гаиләләре белән котлыйлар. Кадерле Алисиябез, син безнең өчен гомердә дә килен булмадың. Син энебезне бәхетле иткән сеңелебез. Әтиәниебезне үз әтиәнисе шикелле күрә белгән якыныбыз. Синең кулларыңнан гөлләр коела. Нинди генә эшкә тотынсаң да, уңганлыгың күренеп тора. Киләчәктә дә энебез белән бәхетле булып гомер итегез. Балаларыгызны матур гына тәрбияләп, шәхесләр ясагыз. Хуш ис чәчеп язгы гөлләр килә. Җилләр дә дәртле бүген. Бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең. Туган көнең белән котлап, күңелеңә ямьле яз аеның матурлыгын, җаныңа сусауны баса алмас саф мәхәббәт телибез, сөекле Алисиябез. Мәхәббәт хисеңнең ұшы да, кырые да булмасын. Ул татлы тойгыдан мөлдерәмә тулып торсын. Бәхет кояшың мәңгегә балкысын. Нурлары җаныңда сүнмәсен, сүрелмәсен һәм түгелмәсен. Котлап сине туган көнең белән, якты кояш сипсен җылысын. Синең өчен алып килсен һәр таң бәхетләрнең иң олысын. Сөйкемлелек балкый йөзеңдә, яшәү яме балкый күзеңдә. Шәшәк кебек матур үзеңдә, матур үтсен һәр бер көнеңдә. Кадерле Алисия Хамзеевна, Эльвира Хаматова башкаруында «Бәхетле булгына» дигән җыр сезнең өчен безнең тапшыруда яңгырый. Бәхетле булыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын
жалғышып айырмасқа, yıllar aşağı izlep topakam, бәхетini югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Тәгәрәсен гомер йомганы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары. Ходай бәхет бирсен ни бары. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.